Өмет газеты берничә ел дәвамында инде иң зур тиражлы басма булып кала республикада. Быел да шактый гына тираж җыя алдык, 15,000 дана. Әлбәттә, тираж җыю елдан-ел авырлаша. Моның сәбәбен үзегез дә белеп торасыз. Безнең укучыларыбыз авыл җирендә яши, аларның керемнәре дә азрак. Яшьләрне үзегез беләсез, аларның күбесе студентлар, мәктәп укучылары бит инде. Һәм әлбәттә, монда почта хезмәтенең дә катлаулануы бит инде безгә аяк чала. Шулай да бүгенге көндә тиражларның тираж җыюның авырлашуының сәбәбе миңа калса безнең укучылар күбрәк үзенең ничектер матди хәлен кайгырту белән мәшгуль, рухи әйберләр ничектер икенче планга калып бара. Яшьләр бездә бит инде уку модасы китте. Алар күбрәк ничектер интернетка тартылган кебекләр. Монда миңа калса без үзебез гаепле, чөнки без аларны укымаска өйрәттек. Менә өмет шуның белән көрәшергә тырыша. Иң беренче рәттә яшьләребез укысын дип тырыша. Аллага шөкер, безнең әле мәктәп яшендәге укучыларыбыз да бар, класс белән язылган мәктәпләр бар. Без алар белән һәрвакыт бәйләнештә торабыз инде. Миңа калса, өметнең тиражы чагыштырмача зур булуының сире ул газетның укучыларга якын булырга тырышуында. Без укучыга нәрсә кирәк, менә шуны тоеп, аның зәвыгына җавап бирергә тырышып, үзебезнең газетны чыгарабыз. Бәлки күп нәрсәгә ирешкәнбездер, әмма ләкин барыбер әле бик канәгать түгелбез, чөнки елдан-ел газетның тиражы кими, укучыларыбыз әзия икән. Бу инде нәрсә турындадыр уйларга, чаң кагарга күптән вакыт дигән сүз. Әлбәттә, без дә үзгәрәбез. Безнең газетның форматы да үзгәрә, кызганычка каршы дип әйтим микән инде. Без әзрәк инде форматыбыз әзрәк бәләкәйләнеп, һәм дә инде атнага бер генә тапкыр чыга башлаячакбыз инде. Элек 8 һәм 16 битлек булып 2 тапкыр чыксак, хәзер инде җомга көнне 24 битлек булып чыгабыз. Үзенә күрә толстушка дип атала бит инде бу калын газет, һәм аның инде истәлеге дә берникадәр үзгәрергә тиеш. Чөнки без инде атнага бер тапкыр чыгып, информацион материаллар бирә алмыйбыз, күбрәк аналитик материаллар бирергә тырышачакбыз. Кызыклы кешеләрнең теге монда булырга тиеш бит инде комментарийлары, кешеләрнең карашлары. Шуңа күрә без хәзер инде ярым журнал рәвешендә чыгарбыздыр инде дип уйлыйм. Әле эш дәвамында бит инде концепция үзгәрер, яңадан-яңа формаларын да бәлки уйлап табырбыз да әле, чөнки әле без менә беренче санын гына чыгарабыз шулай яңа форматта инде. Без укучыларыбыз белән бик аралашып яшибез. Мәсәлән, мин безнең монда кайткан авылга акциябыз бар, татар табын дигән акцияларыбыз бар. Бу инде укучыларыбызны югалтмас өчен, аларның сулышын, аларның тын алышын белеп тору өчен, һәм миңа калса бу бик әйбәт алымыбыз, һәм авыллардагы укучыларыбызның тормышын, аларның ничек яшәвен бер өчен дә бит инде бик әйбәт акция бу. Ләкин ничек кенә булмасын, миңа калса иң беренче реклама ул газет үзе булырга тиеш дигән карарда мин, шуңа инанам. Һәм шушы нидә инде юнәлештә, алла берсә киләчәктә дә эшләрбез. Газетебезнең тиражы мин әлбәттә берникадәр кимесә дә барыбер сакланыр, барыбер әле без иң зур тиражлы басма булып калырбыз дип ышанам киләчәктә дә. Интернет басмабызда, интернет вариантыбызда үсешер. Әмма ләкин безнең татар халкы, безнең халык барыбер ул кулына тотып укыган басманы яратадыр дип уйлыйм. Чөнки без виртуаль дөнья кешеләре түгел, без реаль дөнья балалары бит инде. Реаль әйбер булсын иде. Барыбер басма матбугатның киләчәген мин бар дип беләм. Һәм мин менә
халык әгәр дә безнең гәзитне алдырып укый икән, әгәр аңа шушы басма варианты гәзитнең ошый икән, ул яшәргә тиеш. Һәм монда инде мин дәүләт тә бу өлкәдә ярдәм итәргә тиеш дип уйлыйм. Чөнки Өмет ул яшьләр гәзите, авыл халкының гәзите һәм ул дәүләт дәрәҗәсендәге социаль заказны үти, мәдәниятне, рухиятны күтәрүгә булыша бит инде. Безнең социаль менә күпме проектлар бар, шуларны яктыртабыз, халыкка җиткерәбез. Әгәр без дәүләткә хезмәт итәбез икән, миңа калса, дәүләт тә шушы гәзитне таратуда, аның тиражын күтәрүдә һәм инде аңа ярдәм итүдә ныклап ярдәм итәргә тиеш дип уйлыйм.